Хөрмәтле райондашлар, менә безгә бөтен дөньяга килде бит инде авыр чир. Бу чир безнең семьяны да урап үтмәде. Без җәмәгать белән икебез дә бу чирне үткәрдек. Ходай саклады, без исән-сау калдык. Ләкин Аның последствияләре, менә 6 ай үтүгә карамастан, әле дә сизелә. Мин чакырам, райондашлар, барыгызны да шушы чирдән котылу өчен, шушы чир булмасы өчен бөтенегез дә вакцинироваться итәргә. Только бердән-бер чара, бүтән чарасы юк, шушы вакцинироваться итсәгез, үзегезнең сәламәтлегегезне сакларсыз һәм Кырымдагы кешеләрнең дә сәламәтлеген сакларга мөмкин булачак. Сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз.